Исәнмесез, яраткан тамашачыларым. Эфирда Инстахит тапшыруы һәм аның алып баручысы мин Әдилә Гәрәева. Бу атнада Инста дөньяда нинди кызыклар булды? Артистлар тормышында нинди яңалыклар бар? Булар барысы да безнең күзәтүдә. Алдагы минутларда. Футбол тамамланды, Инстаграмда тагын бер яңа дулкын башланды. Җиләк дулкыны. Артистлар Зифа апаны тыңлаганнар ахрысы. Кайсысы бу кайнар мизгелдә яланда, кайсысы бакчада, кайсысы инде кайнатма компотлар яба. Иң уңган һәм өлгер артистларның берсе Дамира Саитова булып чыкты. Тыгыз график булуына карамастан, аның кышкы запасында инде 10тәдән артык компот күренә. Афәрин, Дамира! Ризат белән Зинира Рамазановлар бу кышка ныклап әзерләнәләр. Әле күптән түгел генә Ризат фарш запасы әзерләсә, Зинира кайнатма запасын булдырырга тотынган. 2 чиләк җиләк янында төшкән фотосы моңа дәлил булып тора. Җиләк җыю бер осталык, әмма аның белән искитмәле итеп фотога төшү икенче. Лилия Хайруллина тулы җиләк-чиләкләрен күрсәтмәгән, әмма фотосы сокланырлык булган. Барысы да җиләк арасында, тик менә Филүс Кахиров җиләк таба алмаган. Кемнәр иң шәп җиләкле урыннарны белә, Филүснең аккаунтына кереп әйтә аласыз. Günler cemaat. Менә без атым белән җиләк эзләргә чыккан идек, җиләк җыярга дип җиләк юк. Шуңа күрә әзрәк тамак ялгап алырга иде. Бәлки сез беләсездер, кайда җиләк барын, Казан тирәсендә. Бүген булмаса иртәгә барып җыярга иде. Иң кызыклы видео бу атада Лилия Биктимировадан. Фәдиз Ганиев яулыклар бәйләп җиләк җыйса, Лилия инде аны видео төшереп йөргән. Хәзер инде үзегез дә карый аласыз. Яны. Бигрәк ямсыз хатын-кыз булыр инде Фәдиз, кая мия? Bütün 22 булыр ягы. Ул бит шигәрлек белән түгел. Җиләк белән генә эш тәмамланмый. Рәхәтләнеп мунча керер өчен себеркесе дә кирәк. Ришат Төхвәтуллин авылыга кайтып, әти-әнисе белән себерке бәйләгән. Популяр җырчы Айгөл Әминова еш кына туй күлмәгендә төшкән фотоларын чыгарып, язылучыларын уйга калдыра. Фото белән Айгөл үзе кайчан кияүгә чыгар? Юк, бу сезнең күзегездә икеләнми, чын барлык. Айдар белән Алмаз Юнусовлар Ширмешән районында 2 пар игезәк белән фотога төшкәннәр. Көзге аша төшерелгән диярсең. Сез Айдар белән Алмазны аерасызмы? Шушы көннәрдә Илсия Бадретдинова әлеге фотоларын элеп, бераз шомлы итеп тиздән дип язып куйды. Тиздән яңа клип көтәргәме, әллә Илсия кинода төшкәнме? Тиздән белербез. Гадәттәгечә үткән чыгарылышта без сезгә фото табышмак тәкъдим иткән идек. Фотода җырчы һәм композитор Гүзәлиянең яшь чагы һәм иң беренче дөрес җавапны киләсе аккаунт бирде. Җиңүчене без чын күңелебездән котлыйбыз. Һәм бонус итеп, җиләк темасына йомгак ясап, Инста Татарки аккаунты кызларыннан сезгә җиләк җыю буенча мастер-класс. Карагыз, өйрәнегез һәм язылыгыз. Кунакка кайта беләсең икән? Җиләк җыярга да бел. Әйдә утырташка киттек. Шәһәр мин. Синең хәт яулыгың бармысың? Җаныкаем. Мә тот, чиста үтекләнгән. Нәрсә кирәк булакаем? Син нигә миңа букетиклар ясап йөрисең? Җиләк җый нормаль иттереп. Сиңа аласың олы бидрә, кулыңа аласың бәләкәй бидрә. Бәләкәйгә җыясың да, улысына бушатасың. Тулгач, тулсайны. Йөрәтәм хәзер. Шуңа лисең, матур гына иттереп, назлы иттереп. Аласың. Шүпсез җыясың, чистартып җый сразу.
Бәттәш Нурдилә сәлем. Нәрсә, теге якларда җиләк бармы? Юкмы? Ага, юк. Беләмисеңме, зараза. Әйдә, кабыз машинага киттек теге якларга. Беләмисеңме? Ана, теге төштә ул, ана. Нурдилә чыга. Нурдидушка. Бүгенге яңалыклар тамам. Мин Әдилә Гәрәева сезнең белән сау булашам. Безне аккаунтка язылырга онытмагыз.